Біреулер халық ойын құралларында ойны, екіншілері рәсім ясы, үшіншілері бию ұсталығын шымарта тіләшіде келешек деп аталған ешлер үзәгі ашылған. Мұнда бір юлы 220 егіт қыз шығылләне ала. Бұл ешлер үзәгі біздің ешлер үшін бик керек. Біздің районда 3945 кіші 18 яштан 35 yaşқа қадар. Бұл ешлер үзәгінде олар актлар залы білен қолдана алалар. Танцевальный зал, бию залы, коворкинг бар олар үшін. Birinci etap біздің рәсім ясыйлар, рәсімді тұқымаға төшірелер. Татарстан рейсі хакимияты жетекшісі Азғат Сафаров белән Яшьләр эшләре министры Ринат Садыйков яңа шартлар белән танышып, балалар белән аралаштылар. Бинаны республиканың яшьләр үзәкләре төзү программасы буенча салганнар, бюджеттан 200 миллион сум акча бүленә. Биредә тәрбия алган яшьләр һәм балалар илебезнең һәм республикабызның киләчәгенә ныклы таяныч булыр дип ышанып калам. Монда 3000 квадрат метр төрле юнәлештә, төрле яшьләр үз-үзне таба алалар. Һәм инде быел без тагын да өстәмә 6 яшьләр үзәге, 6 районнарда капиталь ремонт программасына кертеп, аларны ачып җибәрәбез. Бу теләшенең Ихлас мәчете аңа 1997 елда нигез салынган, 2021 елда төзекләндерә башлыйлар, түбәсен япканнар, диварларын яңартканнар. Biz indi bugün көндә аның моторлау, ремонт эшләп барабыз. Менә без аның фасад тышын тышладык бит инде, һәм түбәсен алыштырдык. Җомга намазларында 150 кеше дип әйтәбез инде. Мондай 5 вакыт намазда шулай ук инде безнең кешеләр әйбәт кенә йөри инде. Теләше элек-электән авыл хуҗалыгы өлкәсендә алдынгы район санала. Иң табышлы юнәлешләрнең берсе терлекчелек. Узган ел 24 мең тонна сөт сауганнар, 65 мең тонна ашлык җыйганнар. Әлеге тармакта 700 кеше, ягъни икътисади актив халыкның 18% эшләй. Җирләрнең мәйданы 58 мең гектар исәпләнеп, район территориясының 69% алып тора. Бу юнәлештә 11 эре, 48 крестьян фермер хуҗалыгы һәм 6 кооператив гамәлдә. Район сәнәгать өлкәсендә дә актив үсештә. Теләше сәнәгать паркында 500дән артык эш урыны булдырылган. Тик кадрлар мәсьәләсе кискен тора диләр. Хуҗалыкларны да шундый ук проблема борчый. Бүгенге көндә безне авыл хуҗалык продукциясенә бәяләрнең түбән булуы, без куллана торган запас частьләр ягулык, төзелеш материалларының бәяләре кискен артуы һәм соңгы елларда барлыкка килгән кадрлар катлыгы борчый. Районда тулайым территория продукты 8 миллиард сумга җитә. Хезмәт хакы 19%-ка арткан һәм уртача 44 мең булган. Тик проблемалар да бар. Халык юлларының кардан чистартылмавыннан, җылылык һәм су җилтәрләренең тузган булуыннан зарлана. Мондый мөрәҗәгатьләр саны 3 тапкырга арткан. Хукук бузулар саны исә киресенчә кими. Самый низкий уровень преступности в расчете на душу населения зарегистрирован. Сезнең районда җинаятьләр саны иң түбән күрсәткечтә, тик шуның белән берләттән телефон аша мошенниклык очраклары арткан. Бу юнәлештә халыкка бигрәк тә өлкән буынга аңлату эш алып барырга кирәк. Чөнки мондый җинаятләрне соңыннан ачыклавы һәм гаеплеләрне табуы авыр. Будьте осторожны, особенно со старшим поколением надо, в этом направлении работать. Азгат Сафаров киләсе елга демография мәсьәләсен хәл итү, белем бирү сыйфатын арттыру кебек бурычлар куйды. Теләшедә гыйнвар аенда республикага караганда күбрәк кар яу. Шуңа күрә әлеге мәсьәләне аерым игътибарга алып, бу эшкә хәзер үк тотынырга кушты. Интилә Хөсәенова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.